Исәмсез мөхтәрәм тамашачыларыбыз, Яңа Гасыр каналында Татарлар тапшыруы башлана. Киләсе ярты сәгатьтә без сезгә татарлар тормышында булган кайбер вакыйгаларны җиткерербез. Бүген безнең программада Удмуртиядә милли мәгариф ни хәлдә? Алар дәрес саны әзәйгән көндә дәгән безгә нигә әзәйттеләр бу татар телен. Инглиз теле урынына татар теле калган булса, яхшырак булыр иде дип утыралар, аңа сөенәбез. Ана, бала, гаилә, шәхесләр тәрбияли. Оренбургтан Фирүзә Әбсәләмова. Гомумән бөтен яктан гаҗәеп матур чара булды. Ютазы районы Бәйрәкә авылы тормышы белән таныштыруыбызны дәвам итәбез. Бәйрәкә авылы һөнәрчеләре белән дан тота, биредә элек-электән үк келәм туку осталары яшәгән һәм әлеге кәсеп бүген дә дәвам итә. Түбән Каманың Кулмакчы авылында каз мәсе узды. Безнең элек-электән халкыбыз йорт салганда өмә иттереп салганнар. Каз өмәләре ул безнең халкыбызны берләштергән. Тапшыруыбызның иҗат төркеме әзерләгән видео язмаларга күчик, хөрмәтле тамашачыларыбыз, юлыбыз Удмуртиягә. Татарлар Удмуртия Республикасы халкының 5%-ын тәшкил итәләр, сан буенча 3нче урында. Аларның күпчелеге Ижау, Сарапул, Можга, Глазов, Воткинск шәһәрләрендә, Болезино һәм Юкамен районнарында яши. 20 ел элек Удмуртиядә 1500 бала татар телен фән буларак өйрәнсә, бүген Удмуртиянең 7 мәктәбендә 555 бала татар телен фән буларак өйрәнә. Балаларның татар сыйныфында белем алуы тулысынча әти-әнидән тора ди укытучылар. Удмуртиядә милли мәгариф турында тулырак киләсе видеоязмада сөйләрбез. Нинди хәрефләр төшеп калган? Дилбәр Биктимирова ире белән 3 ул тәрбияли. Гаиләдә тулысынча милли тәрбия бирелә. Олы уллары Айнур һәм Дилияр Габдулла Тукай исемендәге 6нчы гимназиядә татар сыйныфларында белем алалар. Иде барыбер бөтен татар теленең бөтен байлыгын белеп биреп бетер булмый. Мәктәптә инде укытучы апалары аларны барлык байлыгын, татар теленең бөеклеген күрсәтәләр. Төрле бәйгеләрдә шигырьләр өйрәнеп, шигырьләр сөйләр, җырлар җырлыйлар. Гомумән бик күңелле татар теле уку. Исәнмесез балалар? Габдулла Тукай исемендәге 6нчы гимназиядә 1-11 А сыйныфларында барлык укучылар да татар телен һәм әдәбиятын өйрәнәләр. Тик быел тулы татар сыйныфы ачылмаган. Балалар туган телене төркем буларак өйрәнәчәкләр. Төркемдә 10 бала. Бу нәрсә дигән сүз? Димәк, 10 ата-ана гариза язып, татар телен өйрәнергә телим дип гариза яздылар һәм шуның нигезендә без татар теле төркеме генә ачтык. Мәктәптә мин тагын әле 1нчедән алып 4нче сыйныфка хәтле татар фольклоры түгәрәген алып барам. Программа нигезендә гимназиядә 2нче, 3нче, 5нче, 8нче сыйныфларда атнага 1 дәрес татар теле һәм 1 дәрес әдәбият укытыла. 1нче, 4нче, 9нчы сыйныфларда татар теле белән әдәбият укытуга уку планында бары 1 дәрес кенә каралган. 10нчы, 11нче сыйныфларда дәресләр саны 3. Милли сыйныфта укыган балалар дәресләргә теләп йөри ди укытучылар. Мин татар теле яратам. Мин иһә әнием, әтием белән сөйләшәм татарча. Ижауның гармония мәктәбенең Хөсәин Фәйзханов исемендәге лицейында да татар телен укытуга зур игътибар бирелә. Уку йортында 1нче сыйныфтан 9нчы сыйныфка кадәр укучы һәр бала да 2 төркемгә бүленеп, 2 программа нигезендә белем ала. 1нче сыйныфка укырга килүчеләр тест нәтиҗәләре нигезендә кабул ителәләр. Программаларыбыз төзелгән, аның өчен безгә Татарстан бик нык ярдәм итә. Конгресс килгән иде безгә кунакка, алар безгә интерактив такта бүләк итеп киттеләр. Удмуртиянең Болезино һәм Юкамен районнарында да татар теле һәм әдәбияты һәр мәктәптә дәрес буларак укытыла. Татар телен саклап калу, аны киләчәк буынга тапшыру өчен ана теле укытучылары армый-талмый хезмәт итәләр. Республика укучылары туган телне камил белүне таләп иткән төрле конкурсларда теләп катнашалар. Татар теле буенча олимпиадаларда да җиңү яулыйлар, призлы урыннар алалар. Алга табада республикада татар телен өйрәнүгә зур игътибар бирелер дигән ышаныч зур. Удмуртиядән Назир Нагманов, Эльвира Вахитова, Татарлар.
Ana, bala, гаилә, шәхесләр тәрбияли. Шундый исем белән Оренбург өлкәсенең Аккалфак татар хатын-кызлар иҗтимагый оешмасының 8нче җыены эшлекле форматта узды. Чираттагы җыелышны уздыру урыны итеп Нежинка бистәсендәге яңа төзелгән Оренбург шәле йорты сайланды. Анда җирле оешманың 8 районыннан һәм Оренбургтан 40-ка якын иң актив хатын-кызлары һәм Татарстаннан чакырылган кунаклар катнашты. Үрнәк гаиләләрне, шәхесләрне барладылар. Бөтен дөнья татар конгрессы белән бердәмлектә эшләгән оешмалар тагын нинди проектлар кабул иткән? Бу хакта Фирүзә Әбсәләмова. Үрнәк гаиләләрнең берсе Әбсәләмовлар, Аблязовлар, танылган шәл бәйләүчеләр, волонтерлар, борынгы татар кәсебен саклаучылар. Оренбург шәһәре йортында Әбсәләмовлар төзи. Үткәннәргә йомгак, киләчәккә планнар. Бу оешманың 2024 ел эшенә йомгаклау җыелышы. Форумның төп максаты да милли аңны үстерү һәм башкаларга җиткерү. Бу йортның нәрсә кирәк булган? Бу бит безнең милләтебезнең бурынгысы белән бүгенгесе белән киләчәген тоташтыручы. Авылларыбызда да кәҗә мамыгы эшкәртү, шәл бәйләү курсларын дәвам итәргә кирәк кызлар. Без үзебез ярдәм итәрбез. Бүгенге көндә бу курслар безнең Переозерск районы 1-нче Зубачи авылында гына бара. Оешма филиалларының иң активлары Әсәкәй районының татар авылларында эшләп килә. Бу елга безнең иң зур проектлар шул Ак хисләр, ул 19-нчы тапкыр үтте май аенда, һәм Алтын көз 18-нче тапкыр. Айырмалары Илһам Шакировның репертуарын керттек икесенә дә. Сарыкташ районының һәр бер авылында үз китабы булырга тиеш дип саный төбәкче. Безнең районда 76 авыл, 12-13 авылда яшиләр татарлар. 2 ел буена эшләдек Кабан авылы тарихы турында. Бүген сигнальный китапны чыгаралар, 619 битле китап. Аккалфаклыларны җитәкләүче Кадрия ханым Идрисова җирле хатын-кызларының актив булуларын, гырык-гадәтләрне торгызуда аларның ролен билгеләп үтеп, бөтен дөнья татар конгрессы исеменнән рәхмәт хатлары белән медальләр тапшырды. Аккалфак оешмасы татар яшьләренә акцент ясый. Яшьләр белән балаларның телне начар белүләре зур проблема булып тора. Шуңа да алымнар төрле. Аккалфак оешмасы татар театры артистлары белән тандемда эшли. Оренбург татар драма театры каршында 3нче ел Сәйяр балалар студиясе эшли. Ул 3 тапкыр Татарстан Республикасы грантына ия булды. Татар теленнән ничек дәресләргә матур итеп йөрделәр һәм хәзер нәтиҗәләрен күрсәттеләр. Мияу, пескәем, хыянатчы икәнсең, саклый торган майыңны үзен ашап биткәнсең. Оренбургның Хөсәен Ямашев исемендәге китапханәдә балалар һәм олылар өчен татар телен өйрәнү курслары яңартылды. Олыларны һәм балаларны без аердык. Балалар группасына күп кенә кеше җыйнала, әлдә шалтыраталар, әле пока набор бара безнең. Шәһәр мөхтәрияте каршында татар яшьләре оешты. Җитәкчеләре танылган кондитер Илфат Батыршин. Мастер-класс үткәрдек, милли ризык пешерү буенча, лекция шунда одновременно иде, тарих буенча да, шәхесләребез буенча да. Оренбургның Аккалфак оешмасы татар кызы бәйгесен 2017 елдан бирле уздырып килә. Нәтиҗәдә шундый зур бәйгенең финалын өйгә Оренбургга алып кайту минем өчен бик зур горурлык. Татарстан кунаклары үзләренең милли бүләкләрен тапшырдылар. Үзебезнең балаларга, оныкларга сау булып кайтыр дип ышанып калабыз. Шуңа күрә сез кызлар дөрес юлда барыгыз. Альбина ханым, команда бик көчле, бик зур эшләр башкарасыз бергә, әлбәттә бергә. Алдагы планнарны сөйләштек. Отчет бирдек узган елга. Нинди кимчелекләр булды, нинди җиңүләр булды. Барсында төпләп, матур итеп сөйләшү булды. 2025 елда татар кызының 12нче халыкара конкурсының финалы Оренбургда узачак. Оренбургның Аккалфак оешмасы белән өлкә татар милли мәдәни мөхтәрияте масштаблы вакыйгага әзерлек эшләр турында сөйләшүләр башлады да инде. Оренбургдан Фирүзә Әбсәләмова, Ринат Әбсәләмов, татарлар. Мөхтәрәм тамашачыларыбыз, сез татарлар тапшыруын карыйсыз программабызның 2нче өлешендә.
Ютазы районы Бәйрәкә авылы тормышы белән таныштыруыбызны дәвам итәбез. Бәйрәкә авылы һөнәрчеләре белән дан тота, биредә элек-электән үк келәм туку осталары яшәгән һәм әлеге кәсеп бүген дә дәвам итә. Түбән Каманың Кылмакчы авылында каз мәсе узды. Безнең элек-электән халкыбыз йорт салганда өмә иттереп салганнар. Каз өмәләре ул безнең халкыбызны берләштергән. Татар авыллары милләтебезнең язмышында мөһим урын тота. Тел, мәдәният, гореф-гадәт йолаларыбыз бишеге ул авыл. Бу элек тә шулай булган, хәзер дә. Узган тапшыруларыбызда Ютазы районының данлыклы Гыбәйдуллиннар нәселе аларның халыкны мәгърифәтле, динле итүгә керткән өлеше үз заманында Идел буендагы иң зур мөселман уку йортларының берсе булган Гыбәйдия мәдрәсәсе турында сөйли башлаган идек. Бүген дә Ютазы районы Бәйрәкә авылына булган сәфәребезне дәвам итәбез. Саланың тарихы бүгенгесе турында киләсе видеоязмада. Авылга күп еллар дәвамында 1580 елда нигез салынган дип киленде инде. Исеме авылның Рәкә исемле кеше исеменнән алынган. Рәкә ул баштарак Рәкә бай авылы булып йөргән һәм инде тора-тора Бәйрәкәгә әйләнгән. Казанны Иван Грозный алганнан соң, оннан бит инде күпләп кешеләр китә башлаган. Шул шукындырудан качып безгә дә менә нидән Кукмара районының Сәрдек авылыннан 11 гаилә килеп урнашканы билгеле шул елларда. Һәм шулай ук Мамадыш ягыннан менә алар килеп инде авылның бер өлешеннән нигез салганнар. Бәйрәкә авылы буларак 1749 елның 8 сентябрендә официаль регистрация үткән инде ул. Бәйрәкәдә 6 зират бар, шуларның 5-се гамәлдә. Бүген Әлфия Хаҗиева безне борынгы зираттагы авыл тарихы белән бәйле тагын бер кабер ташы янына алып килде. Бу кабер ташы астында ята Юсуф Мирза Тәвкилев. Тәвкилев ул Котлы Мөхәммәд Тәвкилевның генералының малае. 1773 елда шушында Бәйрәкәгә Пугачев килгәнне ишетеп, Юсуф Мирза үзенең крестьяннарын кире алып кайту максатыннан монда килгән һәм шушында ул аны шушы Пугачев явының ниләре кешеләре дип әйтегендә кыйнап үтергәннәр. Менә мондый тамгалы ташларны бик сирәк кешеләргә, бик бай кешеләргә генә куйганнар. Һәм менә бу чокыры бит инде тоже специально ясап куелган. Кар сулары, яңгыр сулары җыелып, шуннан кышлар килеп су эчсә, монда яткан кешегә савап булып бара икән имеш. 1773 елга караган кабер ташы бу. Тарих аяк астында, барларга эзләнергә, өйрәнергә генә кирәк. Авылларының тарихын туплап китап итеп тә бастырганнар. Барлыгы 3 җыентык. Бәйрәкә авылы һөнәрчеләре белән дан тота, биредә элек-электән үк келәм туку осталары яшәгән һәм әлеге кәсеп бүген дә дәвам итә. Тәнзил апа, менә күптәннән шушы келәм туку эше белән шөгыльләнәсезме? 2014 елның январ аеннан 29 елда туган Зөләйха апа Газизова борынгы бик данлыклы палас тугы остасын менә шушында музейда палас туккан җирдән чакырып алдылар да мин аңа ярдәм итү йөзеннән өйрәнеп киттем. Шул елдан бирле палас сугабыз инде. Сораучылар бик күп, җитештерә алмыйбыз, катлаулы инде. Иң элек менә бу җеп узату дип атала, менә бу җепне узату иң авыры шул. Җепләр нинди? Җепләр полушерсть акрил. Җепләр уңмай, тузмай, якмый. Күпме келәм тукыдыгыз инде? Шутсыз, сансыз. Менә бу кызлар, егетләр моңлы саз ветераннар ансамбле әгъзалары 2012 елда оешып бүгенгә кадәр сәхнә тоталар. Репертуарларында 50дән артык җыр, келәм туку осталыгын сәхнәгә дә алып менгән алар. Менә бу палас сугу буенча инде безнең палас сугучылар янында кунакта дигән бик матур фольклор күренешебез бар. Ул күренеш белән инде без Иске Казан түгәрәк уенда катнашып, 1нче дәрәҗә дипломга ирештек. Менә монда килгән кунакларга бик күп күрсәттек инде без аны. Келәм туку һөнәре бүген яшьләр арасында да актуаль. Бәйрәкә урта белем бирү мәктәбендә дә булдык. Биредә балаларны келәм тукырга, шул ук вакытта милли бизәнү әйберләре, киемнәр тегәргә өйрәтәләр. Халкыбызның милли бизәкләренә гашыклык мине бизәк арасыннан бизәк түгәрәгенә алып килде. Мин бу түгәрәктә 3нче ел шөгыльләнәм. Бүген мин бу заманча шигү машинасында бизәкләр шигәм. Бу шигү машинасында үзең теләгән һәрбер бизәкне дә шигеп була.
Кафак түгәрәгендә без милли кафаклар ясыйбыз. Аларның бизәкләрен без чигеп тә ясыйбыз, һәм ябыштырып та ясыйбыз. Күрмәкләрендә үзебез тегәбез. Менә бу материал япкычны чигү машинасында башкардык. Балаларыбыз белән без төрле йолаларны, каурый өмәләрен, газ өмәләрен, пешән чабу өмәләрен сәхнәләштереп тә күрсәтәбез. Казстан тыш мәктәп дигән грант конкурсларына катнашып, бик зур күләмдә грант ияләре булдык. Һәм менә бөтен булган безнең җиһазларыбыз шул грант хисабына алынган. Мол куллы, киң күңелле кешеләр гомер итә бәйрәкәдә, булдырабыз дип эшли алар. Яшәр өчен бүген авылда барлык шартларда бар. Юллар асфальт, газ, су кергән, урамнар якты, 2 кибет эшли. Мөмкинлекләр тудырылган, яшәргә генә кирәк ди Альбина Әхмәтшина. 2017 елдан башлап авыл җирлеген җитәкли ул. Бәйрәк авыл җирлеге составына бер авыл керә шушы Бәйрәк авылы. 2024 елның 1 январына халык саны 1040 кешене тәшкил итте. Бәйрәкәдә эшләп килә 11 класслы тулы татар мәктәбе, Алсу балалар бакчасы, шулай ук почта бүлеге, Сбербанк бүлекчәсе эшләп килә, библиотека, сельхозпредприятие, агромир эшләп килә, врачебная амбулатория, үзебезнең терапевт эшчәнлекне алып бар, үзебездә стоматолог бар. Кызганыч, авыл картая ди җирлек башлыгы. Бүген мәктәптә 56 укучы, балалар бакчасында 28 сабый исәпләнә. Ни генә булса да төшенкелеккә бирелми бәйрәкә халкы. Өметсез кеше канатсыз кош дигән бит борынгыларда. Гөлия Садыкова, Владимир Гурьянов, Татарлар, Ютазы районы. Казымәсе татар кешесенең булдыклыгын, эшкә осталыгын, чиста пөхтәлеген, җыр-моң яратуын күрсәтә торган күркәм йола. Бу бәйрәмне элек-электән көз ахыры яки кыш башында үткәргәннәр. Түбән Каманың Кылмакчы авылында да бу көннәрдә казымәсе узды. Туган тумача, күрше күлән һәм авыл кунаклары Василә һәм Зиннур Фәйзетдиновлар йортына җыелды. Барлык йолаларын туры китереп үткәрелгән әлеге бәйрәмдә Эльвира Хөснетдинова да булып кайтты. Авылның атамасы Кылмак сүзеннән, биредә элек-электән бик күпләп кылмак үскән диләр. Рәсми документлар буенча авылга 1680 елда нигез салынган. Һәм тиздән биредә аның 350 еллыгын билгеләп үтәчәкләр. Ә бүген без башка бәйрәмгә җыелдык. Казымәсенә киттек. Ayından nerseler işleysiz. Bir kişiye şanı kaya sürteler. Bitiyesiz gözün. Каз өмәсенең иң кызган чагы бүлмәдә 2 дистә хатын-кыз тырышып каз йылкый. Үзара кызыклы хәлләр сөйләшәләр, табышмаклар әйтешәләр. Биредә иң өлкәне Асия Фәйзетдинова. Хөрмәтле тамашачылар, бу йортның хуҗасы Асия апага инде 100 яшь тула. Асия апа, сезнең яшь чакларда шулай каз өмәләре оештыра идегезме, каз өмәләре? Kaz saraylardı her yurtta. Şöyle meclisler ızralar idi. Kızlar kaz ümesine kilerler. Yanarsan yeğenler yine kilip kirerler, takın oturarlar. Kenelde gene hiç ütkererler yine. Beşinci yıl indi. Kaz ümesi ütkərəbiz. Ondan başlagan idi. Былтыр 15 idi. Bu yıl 20 kaz buldu bizden. Менә шулай өмә белән эшлибез барысында. Һәр елны бәйрәм төрле гаиләләрдә уза икән. Бу ел Вәсилә һәм Зиннур Фәйзетдиновлар да үткәрергә булганнар. Үрнәк гаилә 30 ел тату гомер кичерә алар. Күпләп казлар тоту гадәте 2 якның да нәселдән килә. 6-7дә булганы бар. Быел менә Аллага шөкер 25 штук. Әнием тоже бәләкәйдән каз асырый иде шулай. Яныбызда күл бар иде. Мин уратмада үстем, уратма авылында. Шуңа күрә ул конга сиңгәндер инде. Белеп үсәләр менә безнең аныклар кайталар, Аллага шөкер. Авыл җиренә кайтучы аныклар алар бәхетледер инде. Бүген бездә бөтен елда бөтен кеше башланганда башлаган инде. Безнең авыл халкы дус бит алар. Йортның аш бүлмәсендә дә бик кызу шул арада кунакларны каз майы белән майланган кыймаклар белән сыйлыйлар. Шунда ук каз итеннән бәлеш әзерләнә. Алардан ерак түгел балалар тезелеп утырган. Аларның да эше бар бүген. Каз канаты сыдыралар.
Kanatlı tutasız. Менә шулай кирәкле өлешен, менә шулай сыдыргач, менә бу өлешәнең мендәрне күпертеп җибәрә диләр балалар. Менә бу өлешен кәрзиннәргә җыеп барабыз. Апаларыгыз су буена төшкәндә, менә бу кәрзиннәр белән менә шушы каурыйларны аларның эзләренә чәчеп барасыз, яме балалар? 2нче елга да бу хуҗаларның бәбкәләре күп булсын. Biz bek şart şunday матур бәйрәм үткәрелгәнгә, традициялар шулай елдан ел истә тоталар, үткәрәләр, балаларыбызга күрсәтәбез, истәлек бит ул. Бу авылданмысыз? Юк, бу авылдан түгел, Афанас авылыннан. Махсус Каз мәсенә бәйрәмгә килдек. Минем хатыным монда туды. Һәм монда киләбез, бу бик әйбәт шәп бәйрәм. Элек-электән халкыбыз yurt salganda emeği itirip salganlar, kazımeleri, ul bizden halkımızın birleştirgen, ballarga şuşu bizden gırıf adetlerini kursetip, urnak itirip barıga kirek. Kadir uyatırga kirek halkını, şuşu gırıf adetlerimiz, tilimiz, tatarlığımızı unutmazga. Kupma kişkine bala var, onlar indi hizmetinin aytik kirekligin, hem hizmetin jimişinin neticesini kurseler, belki jirlik kademe haber, tilge, aytik guruf adetlerimizge anın tesiri küp olur diye buluyumuzdur. Şu an köre planga kirtip, kilesi yıllarda elbette indi bu nidir sistemi ravuşta bulur diye buluyum. Tuğanlar tuğanla ayırsın, karakvallar birleşir. Naşına neşitke uyup, küngül kirekligin toyup, kulaklara yürüşür. Шунысында әйтеп үтәргә кирәк, казларны юган инешне бу авылның эшмәкәре Марат Гыбаев төзекләндергән. Моннан тыш ул Кылмакчы авылы мәчетен дә яңарта. Иман йортының тиздән рәсми ачылышы планлаштырылган. Каз мәсе бәйрәменә килгән кунаклар мәчет белән дә танышып чыкты. Мәчетебез 1993 елда төзелгән, бабайлар тарафыннан, авыл халкы тарафының ярдәме белән. Шул вакытта төзелгәннән соң бер мәртәбәдә ремонт булмады. Менә үзебезнең авылдашыбыз ярдәме белән бу ел 6 ай эчендә менә шул мәчет яңарды. Илгәре бер нинди дә условиялар юк иде. Хәзер бөтен нәрсә без бар. Әлхәмдүлилләх. Бу көнне авылның клубында да чаралар каралган иде. Май канаты ясау, каз канатын буяу кебек осталык дәресләре алырга мөмкин. Ә казның бөтен җирен кулланып була. Аның йоныннан алып, тәпиен, канатларын, içki органнарының һәрберсен, хәтта ишәгесен дә ярып, махсус бәлеш пешерәләр. Тузлы каз. Инде икенчесе, менә махсус биштә пешерелгән каз. Үргезәле, туй өстәленә. Һәм дә өченчесе, ул исланган каз. Кылмакчы авылында гомер итүче 100 яшьлек Асия Фәйзетдинова һәм Мирсәяв Камаловка да игътибар һәм җылылык бүләк иттеләр бүген. Шулай ук балалары махсус хәрби операциядә булган ата-аналарга да рәхмәт сүзләре яуды. Шунысы сөендерә, хезмәттә дә, яуда да, бәйрәмдә дә бердән безнең халык. Эльвира Хөснетдинова, Владимир Гурьянов, Татарлар, Кылмакчы авылы, Түбән Кама районы, Татарстан Республикасы. Менә шундый күркәм бәйрәм ул каз мәсе. Халкыбыз йолаларын саклап, горур булып яшик мөхтәрәм тамашачыларыбыз. Ә бүген сезнең белән сау булашабыз. Киләсе очрашуларга кадәр сау булыгыз.